Мөслимебез үзәгендә урнашкан мемориаль комплекс төзекләндерүдән соң бүген кунаклар каршы алды. Бөек җиңү бәйрәме кайчан үткәрелсә дә, үз мәгънәсен һәм кыйммәтен югалтмый, илебез тарихына алтын хәрефләр белән язылган. Бүген без бер яктан мемориаль комплекс ачабыз, ләкин иң мөһиме, без инде шушы сугыш вакытында батыр булган райондашларыбызның, ватандашларыбызның алдында баш ияргә тиештер. Без аларга әлбәттә рәхмәтле булырга тиештер, чөнки бу сугышның югалтуын берәүдән утырга тиеш түгелдер. 9 мая 45 года – самое важное событие в истории России. История каждой семьи и всего нашего многонационального народа. Этот праздник вошел в историю России как символ мужества, стойкости и отваги. Сугышчан батырларны искә алу митингында Ижтимагый совет рәисе Рушад Солтанов та катнашты. Мемориаль комплексны төзекләндерүдә оешма предприятие хезмәткәрләрен туплап, эшкә өндәп йөрүче Рушад Җәүдәт улы гаиләсенә сугыш афәте алып килгән тетрәндергеч вакыйгалар турында истәлекләрен сөйләде. Районда сугыш җиле кагылмаган берәр гаилә бар микән? Минем бабам Яңа Карамал авылы егете Солтанов Гыйлымхан Солтан улы. Ул һәм бер туган энеләре Фатих Нәҗип сугыш кырларында һәлак булалар. Бабамны сугышка озатканда, аның куеннан көч хәл белән аерылып калган әтием шул көнне газиз кешесе белән мәңгелеккә саубулаша. Батырларның якты истәлегенә һәйкәлгә чәчәкләр салынгач, район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре залп яңгыратты. Мемориаль комплекста сугыштан кайтып, безнең арабыздан киткән якташларыбыз исемнәре язылган истәлекле диварлар ачылды. Мемориаль комплексны реконструкцияләүдә акчалата ярдәм күрсәткән якташларыбызга район җитәкчелеге тарафыннан рәхмәт сүзләре яңгырады. Бердәм Россия сәяси партиясы исеменнән бүгенге менә шушындый вазгыять чорында да шушындый истәлекле датабызны билгеләп үтәргә һәм инде әлбәттә шушы бөек җиңүдә якынайтуда үзләренең гомерләрен кызганмаган якташларыбызны искә алырга килгән барлык мөселманнарга рәхмәтләребезне җиткерәм. Кызганыч, арабызда сугыш ветераннары инде аз калып бара. Мөслим районында 6 ветеран гомер кичерә. Сугыш турында өлкән буын вәкилләре дулкынланмыйча сөйли алмый. Безнең гаиләдән дә сугышка китүчеләр булган. Менә хәтерләп, әбинең соңгы көнгә кадәр үзенең сугышка хәбәрсез югалган малаен сагынып яшәгән. Узган елда ук төзелә башлаган Батырлар йорты музее да халыкка бүген тәүге тапкыр ишекләрен ачты. Биредә хәрби экспонатлар, чынбарлыкка якын сугышчан экспозицияләр күрсәтелгән. Мөслимебез өлкәннәре бу вакыйга хакында тәэсирләрен уртаклашты. Bütün eksponatlerde soğuş vaktinde aslında. Buraya ulaşsam indi. Bunda bala çağlarını, okuşlarını alıp gelip ikiz kursiyaslarga bulan türlü neler ütkərəgə eksponatlar var. Vapşı nıq motor işlənген. Barlıq xalq beyram ite bu tarix bitlərində мәңгелеккә саклана, истәлек булып. Әнием Садриева Зөләйха Әхмәди кызы, тыл ветераны. 1941 елның сугыш башлану белән аны звеноват итеп 11 яшендә билгелиләр. Фронтка ярдәм итә. Батырлар йорты ачылу уңаеннан Россия истоварлар хәрәкәтенең бөгелмәдән килгән вәкилләре музей янәшәсендә хәрби табылдыклар күргәзмәсе тәкъдим итте. Это штык от Мосинки. Бойцы, когда шли в атаку, они, когда кончались патроны, они обычно шли в штыковую атаку для удобства, для того, чтобы человеку было удобнее держать. Его неудобно, если он без этого. Вот боец намотал кожу, и вот получается вот в таком положении он шел в штыковую. Бәйрәм чаралары Мөслим скверында музыкаль композиция белән дәвам итте. Сугыш еллары җырлары яңгырады. Авыл хезмәтчәннәренә ТССРның 100 еллыгы уңаеннан истәлек тамгалары тапшырылды. Сугышчан батырлыклар күрсәткән якташларыбызны онытмыйк. Мөслимебезнең истәлекле урыннарына изне суытмыйк. Өлкән буыныбыз яшьләрне тыныч тормышның кадерен белеп, илебез тарихы белән горурланып яшәргә өнди. Безгә
катнашкан кишилерге барыбызга да бек ошондо яба ачкан мемориаллар, ошондо музейге кирип карап атканда да бек искиткеч көп күч койгондар, көп тырышкандар. Бүйек җиңү бәйрәме уңаеннан уздырылган тантаналы чаралар үз югарылыгында әзерлекле, матур үтте. Еллар тыныч, күкләребез аяз булсын. Светлана Фазылова, Динар Менхажев, Мөслим телевидениесе.